Barasızmı Minzeleге deyip jırlaganlar ilik-ilikten. Tuğan yakның мұңлы сап жырларын, кили идім мин дә бишектән. Барам әле Минзелеге deyip, жырлыйм әле мин дә булмаса. Минзеләне ярата бу deyip, дуслар әйтер әгәр тыңласа. Минзеләнең гади бер кызы мин, туып үстем авыл җирендә. Дәртле җырлар җырлыйм бүген сезгә, гүзәл Минзеләбез турында. Назлый аны иртән искән җилләр, шәһәремне кояш сәламли. Әкрен генә яуган яңгырлар да Минзеләне кочак иркәли. Мин Нәзилә булам, гаиләдә әти-әниемә төпчек кыз. Шәһәр мәктәбендә белем алам. 11-гә барам быел көз. Яхшы укыйм, бәйлим, тегәм, пешигәм, тәмле итеп ризык әзерлим. Дусларым күп, теләкләрем изге. Тыныч көннәр аяз күк телим. Минзеләдә гүзәлләр күп, беләм. Мин дә килдем бүген бәйгегә. Туган якка булган сөю хисе дәртләндерә мине җиңүгә. Мин Минзелә кызы, горурланам. Язмыш мине кая илтсә дә, Минзеләнең кыдыл быдавы дип исем китми читләр әйтсә дә. Nişkebillerge sığılaydı enleri. Kuz kısışıp kuyasında vermişsin süyenleri. Şalata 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 kolay sincanini yapıyık. Şalata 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 kolay sincanini yapıyık. Eyde birge niye yolcuz yürürge. Eyde birge niye yolcuz yürürge. Milletimning yo'llari ko'rkam ham g'odiy. Ular ilik-ilikdan qizlarni sinaganlar. Ularda endi avlubizning ko'rkam odatlari chog'lish topgan. Ko'rkam bir motor yo'llarining birsi bo'lib, avulda yosh kelinlarga suyulib ko'rsatuv bo'lgan. Avlubizning eng motor, eng bo'lgan, eng ko'rkam qizlari kelin bo'lib tushgan yosh qizlarga suyulib ko'rsatganlar. Ashishma yo'l endi motor tabiat görünüşünden uğratıp alıngan. Şuşunday motor tabiat görünüşünde barlık tuğanlar bilen yaş kızlar kelinler suyulur.
күпчелектән тырышлыгы, гадилеге, эшчәнлеге белән аерылып торган. Халкымның күңел бизәкләре, кулдан эшләнгән әйберләрендә чагылыш тапкан. Чигелгән сөлге, ашъяулык, калпак, түбәтәй дисеңме, бәйләнгән җәймәләр, яулыклар, башмаклар, паласлар җылы да, уңайлы да, килешле дә булганнар. Ә бит бу эшләргә күпме вакыт, тырышлык, сабырлык кирәк. Бүген мин сезгә урыс авылында яшәүче Зиятдинова Хатима апаның кул эшләрен тәкъдим итәм. Хатима апа инде өлкән яшьтә, ләкин хәзер дә бәйли. Үзенең шөгылен яшьләргә дә бик теләп өйрәтә ул.